Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда мин, Алина Валиева, исәнмесез. Чаллыда коронавирустан танылган табиб вафат. Дмитрий Смородиновка 51 яшь иде. Ит кыздырырга да, шөп яндырырга да ярамый. Татарстанда янгынга каршы махсус режим дәвам итә. Кагыйдә бузучылар бармы? Ярдәм янәшәдә. Чаллыда аерым категорияга караган шәһәрдәшләргә азык-төлек өләшәләр. Чаллыда соңгы тәүлектә коронавирус белән авыруның бер яңа очрагы теркәлгән. Татарстанда 102. Узган ял көннәрендә 1 майдан 5-не кадәр Чаллыда авыручылар саны 42 кешегә артты. Татарстан буенча 416-га. Шулай итеп 6 майга Чаллыда COVID-19 белән авыруның барлыгы 149, республикада 1310 очрак теркәлгән. Татарстан буенча 4 кеше үпкәләрне ясалма вентиляцияле аппаратларына тоташтырылган. Республикада коронавирус белән авыруның яңа очракларын үсеш темпы әлегә Татарстанда шикләү чараларын гамәлдән чыгарырга мөмкинлек бирми. Бу хакта республика Роспотребнадзор җитәкчесе Марина Потяшина хәбәр итте. Теманы дәвам итеп, Татарстанда коронавирус белән үлемнең 4-нче очрагы теркәлде. 5 май көнне Чаллыда 51 яшендә танылган табиб Дмитрий Смородинов вафат булды. 19 апрельдә ул Ярчалы йогышлы авырулар хастаханәсенә озатыла. 21 апрельдә икенче шәһәр хастаханәсе стационарына керә. 25 апрельдән ИВЛ аппаратына тоташтырыла. Дмитрий Васильевич та йөрәк-кан тамырлары системасы авырулары булган. Ул 5 шәһәр хастаханәсенең бит һәм казна хирургия бүлеге мөдире булып эшли. Смородинов гаиләсенә ярдәм күрсәтеләчәк дип ышандырды хастаханәнең баш табибы. Дмитрий Васильевичны халык табибы дип атыйлар иде. Курыкмады, бу вирус дип тормады. Халык табибы беркемгә дә отказ бирмәде беркайчан да. Һәрберсенә түземлелек белән әйбәт иттереп ярдәм күрсәтте. Чаллыда коронавирус аркасында 2 балалар бакчасы карантинда. Бу 48-нче һәм 84-нче бакчалары. 48-нче бакчада 3 хезмәткәр, 84-нчедә 6 өлкән кеше һәм 8 бала коронавирус юктырган кеше белән элемтәдә торган. Моннан тыш шәһәр предприятиеләрендә дә контактта торучылар бар. 36 КАМАЗ хезмәткәре, 10 Темпа һәм 3 Промжелдортранс хезмәткәре. Анда электромонтер авырый. Барлык гражданнарга да изоляция өчен карарлар тапшырылган. Госпитализацияләнгән авыруларның фатиры һәм эш урыны хлорлы препаратлар белән тулысынча дезинфекцияләнә дип билгеләп үтте Роспотребнадзорның территориаль бүлеге башлыгы Илгизәр Бариев. Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы торак пунктларның һәм якын тирә урманнарны тикшерә. Бакча ширкәтләре аерым контрольдә. Май бәйрәмнәренә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән чираттагы профилактик рейдка Эльвина Андрова да чыкты. Май бәйрәмнәрендә күпләр шашлык әзерләү яки чүпчар яндыру өчен учаклар яга. Бу янгынга китерергә мөмкин. Моннан тыш вакытында җыелып алынмаган коры сарыда еш кына фаҗигага китерә. Аны янгынга каршы махсус режим кергәнче җыярга кирәк иде. Весна 2 бакчачылык ширкәтендә рейд барышында коры үлән булган берничә урын ачыкланды. Тоже участок заросший травой, сухая растительность не убирается. Тоже выдадим предостережение в отношении этого гражданина. Весна 2 бакчачылык ширкәтендә башка хокук бузулар да ачыкланды. Участок милекчеләре урамга кергәндә киртәләр урнаштырганнар. Бу исә керү урынын каплый. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыкса, махсус техника тиз арада кирәкле урынга бара алмаячак. Әлеге хокук бузулар буенча кешеләр тормышына һәм сәламәтлегенә куркыныч янау турында мәгълүмат прокуратурага җибәреләчәк. Башта бу җитешсезлекләрне бетерү сроклары күрсәтелгән кисәтүләр языла. Таләпләрне үтәмәгән очракта материаллар судка җибәрелә. Бакчачылык ширкәте рәисе сүзләренә караганда, участок милекчеләренең барысы да куркынычны бәйләп бетерми. Сейчас будем это устранять вместе с садоводами. Это каждый год, но садоводы почему-то не понимают этого. Он считает, что это его участок, он на этом участке делает так, как хочет и живет так, как он хочет. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бузган өчен штрафлар суммасы гражданнарга 2000-нән 4000 сумга кадәр, вазифаи затларга 15000-нән 30-га кадәр, юридик затларга 200 000-нән 400 000 сумга кадәр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре үләнне һәм чүпчарны яндыру гына түгел, мангалда шашлык кыздыруда тыела дип искәртә. Янгынга каршы махсус режим 17 майга кадәр дәвам итәчәк. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Ярдәм күрсәтү дәвам итә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән оештырылган Ярдәм Янәшәдә Республика хәрәкәте кысаларында шәһәрдәшләргә дә азык-төлек биреләчәк. Әлеге исемлеккә эшмәкәр һәм үз мәшгуль кешеләрнең балалары, керемнәре яшәү минимумнан түбән булган 65 яшьтән өлкәнрәк пенсионерлар, социаль куркыныч хәлдә булган аз керемле гаиләләр, шулай ук ата-аналарның берсе алимент түләүдән качып йөргән гаиләләр керә. Карабодай, токмаш, үсемлек мае, тушенка, яшел борчак, сок, чәй, куертылган сөт, вафли, шикәр, он һәм кәнфит булар барысы да иң кирәкле продуктлар рәтендә. Шулда азык-төлекне 37-нче мәктәптә шәһәр мэры Наил Мәхдиев тапшырды. От имени президента Республики Татарстан хотели передать эти продовольственные наборы. Всем вам пожелать крепкого здоровья, беречь детишек, беречь себя, беречь семью, чтобы все было хорошо. Я думаю, мы это победим. В этом никаких сомнений нету. Поэтому я всем вам желаю только добра. Татарстанда яшәү минимумы күләме арта. Тиешле карарга Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин кул куйды. Хәзер 2020 елның 1 кварталында яшәү минимумы күләмен җан башына 9252 сум, хезмәткә сәләтле халык өчен 9841 сум, пенсионерлар өчен 7546 сум, балалар өчен 9333 сум тәшкил итәчәк. Әлеге күрсәткечләр узган елның 4 кварталы белән чагыштырганда арткан. Исегезгә төшерәбез. Узган елны җан башына исәпләнгәндә яшәү минимумы күләме 8938 сум, хезмәткә яраклы халык өчен 9543, пенсионерлар өчен 7311, балалар өчен 8889 сум иде. Пандемия белән бәйле вазгыятькә карамастан шәһәрдә җәмәгать урыннарын реконструкцияләү дәвам итә. Гренада паркы Татарстанның социаль урыннарын үстерү программасына кертелгән иде. Узган ел ремонт эшләренең беренче этабы старт алды. Хәзер биредә нинди үзгәрешләр һәм объектны тапшыру кайчан планлаштырыла? Алдагы материалда. Гренада паркында эш кайный. Хәзер юлларга махсус катлам җәяләр тиздән интерактив майданчыкка тотыначаклар. Финанслар күләмен үзгәртергә туры килгән. Пришлось отказаться от художественного оформления парка, пришлось сократить скульптуры кинетические, которые ранее были заявлены на общественных слушаниях. Также оптимизируются некоторые объекты, но работа ведется с целью сохранить изначальную концепцию и состав генплана. Төзелеш тәмамлану датасында үзгәрешләр юк. Гренаданың экстрим паркын реконструкцияләү вакытында тәмамланачак дип ышандырды подрядчы. Мы сейчас равняем бетон, потом будет шлифоваться это все. Из-за этого уже готовим, чтобы придет бетон, опалубки собираем. И вот сейчас как раз семена подвезли, будут сеяться семена и озеленять. Тиздән биредә юллар һәм сукмаклар барлыкка киләчәк, кече архитектура формалары урнаштырылачак, балалар өчен уен элементлары булдырылачак. Паркны ачу сентябрь аена планлаштырылган. Лилия Гатина, Диана Мулерова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 7 май Рамазан айының 14 көне сәһәр 1 сағат 33 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сағат 21 минутта башлана. Дини китапларда Рамазан айында күк һәм җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, иң азган шайтаннар бугаулар белән бәйләнеп куела диелгән. Шуңа да бу айда кылган яманлыклар өчен гафу үтенергә, ураза тотарга кушалар. Кемдә кем ураза тотучыны ашатса, аңа ураза тотучыга бирелгән хәтле әҗер, савап булачак. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә очрашып соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06. Дезинфекция квартир, авто и офисов озоном. Удаление неприятных запахов и микробов. Телефон 783 001.